Qozan зоопаркы пандемия шартларында да үз тормышы белән яшәвен дәвам иткән. Айдан артык вакыт эчендә зообакчада яшәүчеләрнең саны арткан, элекеге тәртипләрне дә бераз үзгәртергә туры килә. Замбезия тормышын Айсылу Нигъмәтҗанова күреп кайтты. Зоопарк хезмәткәрләренә эш җитәрлек, әле апрель уртасында гына сурикатлар гаиләсе яшәгән. Бик активлар, хәтта күшедә яшәүче Ташбаканың тәм-томнарында авыз итәргә өлгерәләр. Всем достаточно, все хватает. Сурикатлар яшелчә, җиләк җимеш белән туклана. Һәр көн ит, бөҗәкләр һәм күсе кебек кимерүчләрне дә ашатабыз. Бездәге җәнлекләр ач тормый, аларны азык белән тәэмин итү өчен төрле оешмалар җаваплы. Җәнлекләр үзләрен яхшы хис итә, кунаклар килмәве генә бераз аптырашта калдырган булса кирәк. Хайваннар, арсланнар, мәсәлән, кызлар, алар посетительләрнең булмаган аптырап калалар. Шуңа күрә алар күбрәк элек кешеләр белән уйныйлар, балалар белән. Хәзер алар күбрәк үзара уйный башладылар. Ә менә гиена сыман этләр хәзер яңгырсыз көннәрне аеруча көтеп ала, чөнки 1-2 атна элек кенә аларны читлекләрдән бирегә тышка чыгара башлаганнар. Бу да инде үз изоляция вакытының тагын бер яңалыгы. Ләкин зоопарктагы җәнлекләрнең ватандашы Африка жирафларын кайтартуны кичектерергә туры килгән. Привезти жирафов, но... Безгә жираф филләрне кайтарырга тиешләр иде. Беренчесе май ахырында планлаштырылды, ләкин үз изоляция режимы булу сәбәпле бу мөмкин түгел. Шулай да озакламый кайтарырбыз дип уйлыйбыз. Үсемлекләр исә яшеллеккә күмелгән чалмабаш, бәдәм агачы ягъни миндаль, декоратив алмагачлар, япон аюасы шау чәчәктә утыра. Ләкин әлегә бу матурлыкны башкалар гына күрә алмый. Зообакча кайчан эшли башлаячагы бүгенгә билгесез. Айсылу Нигъмәтҗанова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.